Олмаз Ярулин Марат Ахметовны өз проектының нәтижесі білен тоныштыра. Ол Йоскіні грантлар конкурсында қоднашып, оны тұрмышқа ашырыр үшін 1,5 миллион сумақша ұта. Августа Иске Қозан фестивалін өткере, оның проектін Татарстан президенті қоршындағы комиссия құплаған бұла. Иске Қозан республика фестивалінің түп мақсаты олда болса туған яқ тарихын, туған яқ мәдениетін, туған яқ тілін, ғымымен туған яқтың ғырыф-ғадетлерін үстіру, нығыту, һәм сақлау. Гүзәл Ғызидинова «Йоз Гүзәлі» проектының авторы. Узлар арасында моторлық һәм сәләт бәйгісі 2008 жылдан берлі өткәрілі. Хәзір аңа башқа шәһәрләрдән студентларында жәліп итмәкшілер. 2023 жылда біз планлаштырабыз көбірек басымны патриотика темасына ясарбыз деп, чөнки бу конкурс моторлық конкурсы ғына түгел, мында бирек тә ғаилә қиммәтләре үстенлек итә. Ильяс Ғафаров бір жолы 2 проект тәкъдим иткән була, аларны тормышқа ашыру өчен 650 мең сумнан артык грант тота. Тираж проекты танылган татар шәхесләренең яраткан китаплары турындагы видеороликлардан гыйбарәт. Икенчесе машина навигаторын татарча сөйләшергә өйрәтү. Без навигаторны татар теленә тәрҗемә итергә ярдәм иттек. Гади фразалардан кала әле кайбер креатив фразаларны да тәрҗемә итергә булышты, хәзрәк юмор истәргә. Һәм шушы навигаторның тавышы, әлбәттә, Татарстанда танылган бер шәхес йолдызның тавышы булыр. Безнең Татарстан мөмкинлекләр территориясе Республика яшьләр форумында Марат Әхмәтов шундый 13 проектның үтәлешен карады. Күбесе халыкта татар телен өйрәнү теләген көчәйтү, Казан һәм республика тарихы белән кызыксынуны арттыру. Киләчәктә менә алар белән безгә яңадан да шушындый кулашлырак хәтта проектларны яңадан гамәлгә куеп, без үзебезнең рухи менә бу бушлыкны мөмкин кадәр күбрәк татар теле контентлар, татар теле проектлар белән, татар теле чаралар белән без күбрәк тутырга тырышырга тиеш. Шулай булганда гына без үзебезнең телебезне саклап калачакбыз. Форумда Росмолодежь грантлар бәйгесінің жеңушілерін де белгіледілер, бөлеклеріне Лейле Фазлыева тапшырды. Татарстанлылар проектларын тұрмышқа ашыру үшін 6 миллион сумнан артық ярдәм алған, яш лидерлар үшін стажировка программасы, үсешінде тойпылышы болған ятим балаларының жәмғиятке яраклашуы, проектларының юнәліші түрлі. 19 проект, алар түрлі көлемде грант ұтқанлар, һәм бу алар өчен әлбәттә булган инициативаларга, социаль проектларына бик зур мөмкинлек, тагын да алга таба актив эшчәнлекне алып барыр өчен. Быйылгы форум тамам, 12 ел дәвамында анда 10 меңгә якын проект каралган, 163 уңышлы гына тормышка ашырылган. Алия Сабирова, Ләйсән Сәйитова, Яңа Сыр каналы.